Гольф уйыны чемпионнарын Татарстанда әзерли башлыйлар. Быйыл Казан янында гольф академиясе барлыкка килә. Яңа үзәк корыла торган мәйданда пресс-турны спорт министры үзе үткәрде. Бу уйынга кайда өйрәнергә һәм үзәк кайчан ачылырга мөмкин? Бу хакта киләсе репортажда. Идел елгасы яры буенда 82 гектарда гольф уеннары өчен кирәкле төрле табигый ландшафтлар сайлап алынган. Булар барысы да балалар, яшүсмерләр гольф академиясе урнашачак яңа спорт комплексы территориясы. Для одаренных. Монда сәләтле балаларга гольф уйнау өчен барысы да бушлай булачак. Без монда яшүсмерләр өчен әзерлек системасын булдырабыз. Ул киләчәктә югары казанышларга ирешү мөмкинлеген бирер дип уйлыйбыз. Биредә ел әйләнәсенә шөгыльләнү мөмкин була. 500 квадрат метр мәйданда төп бина төзелгән. Хәзер биредә буяу, бизәү эшләре бара, плитәләр китерелгән. План буенча монда тренажер залы, теория, киенү-чишенү бүлмәләре, кибет һәм кафе була. Гольф уйыны өчен илдә шартлар юк диярлек, ә монда барысы да була. Җәй көне уен мәйданчыклары эшли башлар дип көтелә. Барлык спорт уен кораллары белән җиһазландырыла. Остаханәдә булырга тиеш. Техника яңа салына торган гаражда сакланырга тиеш. Уен мәйданчыгын төрле 40 трактор һәм җайланма карап торыр дип планлаштырыла. Большое внимание надо уделять тоже и Кырда эшләячәк хезмәткәрләр составына да зур игътибар бирергә кирәк. Аларга да бик күп нәрсә бәйле булачак бит. Моңа зур игътибар бирелә. Чит ил белгечләрен чакыру планлаштырыла. Беренче этапта алар базаны булдырып, эшне башлап җибәрергә булышалар. Әлегә спорт комплексы шәхси инвестор акчасына төзелә. Бу җәйдә һәркем гольф уйный ала. Аның бәясе күпме булыр, әлегә билгеле түгел. Тик министрлыкта әлеге спорт төрен халыкка популяр итү өчен барысын да эшләргә тырыштылар. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Илдар Галауддинов, Татарстан яңалыклары.